MTV. Иртәнге ашны ташлама, кичке ашны башлама дигән халык мәкале. Ә көндезге аш турында бер сүз дә юк. Көндезге ашны бергәләп әзерләрбез, дуслар. Сәлам! Татмуз ТВ телеканалында тәмле көрәш тапшыруы һәм инде бүгенге кунакларны каршы алыгыз. Яраткан җырчыбыз, Татарстанның халык артисты Зәйнәб Фәрхетдинова! Исәннәрмесез, хәерле көн, дусларым. Һәм аның олы улы дип әйтергә кирәк, өлкән улы. Әйе. Булат Билалов инде сәхнә тәхәллүсе, әгәр шулай әйтсәк, Ак Булат, сәлам. Хәерле көннәр. Сәлам, сәлам, хәерле көннәр. Менә шундый, ул һәрвакыт шундый тыйнакмы? Аллага шөкер. А? Камера эшләмәгәндә алай кыланмаган иде. Яхшы. Инде сезне безнең аш бүлмәсендә күрергә әлбәттә без шатбыз. Рәхмәт чакыруыгызга. Икәүләшеп килгәч, бигрәк тә. Бәле бүләген дә күрәм. Менә бу эксклюзив бүләк турында минем ишеткәнем генә бар иде. Әйдәгез бүләктән башлыйк әле. Ә, Рәхмәт чакыруыгызга. Әле китмисездер бит. Э, юк әле. Китмәс борын. Әлбәттә, ризыкларны әзерләмичә инде э, китмәсбез. Булат, әйе, үткән елда минем 17 елда юбилей елым булды. 25 яшь тулды. Әйе, бик дөрес әйтәсең. Менә шушы елымда минем үземнең терелтәсе иде дөньяны дигән э, Гөлгенә Каримова белән бергә иҗат иткән китабым дөнья күрде. Менә бүген мин сезгә аны бүләк итеп алып килдем. Рәхим итеп алыгыз. Бик зур рәхмәт. Э, чөнки ике китап, э, берсе миңа, берсе телеканалыбызга калачак. Шулай дип уйлыйм инде мин. Кабул итеп алыгыз. Әйе, бик зур рәхмәт. Ә синең бүләгең? Рәхмәт. Ә, ике, ә, ике китап. Ике китап. Рәхмәт. Рәхмәт Булат, рәхмәт. Инде 1-0 монда хәзер. Исәп хисап, ягез. Э, бүләкләрне алдык, кунаклар белән күрештек, тапшыруыбызны башлыйк. Я, инде әйдәгез э, тапшыруыбызның кагыйдәләре белән таныштырыйк әле Булатны. Әйдәгез. Э, Булат, менә бу бирелгән монда э, яшелчәләрдән, иттән дип әйтик инде, менә нәрсәдер әзерләргә кирәк булачак. Берәр төрле кайнар ризыкмы, берәр төрле салат өстәп. Яисә бүген сез бер гаилә булып пешерәсездер инде, белмим мин ничек эшләрсездер. Зәйнәб Рудинова, Безгә шулай Зәйнәб уңай. апа, аңлатасы юк, барысын да беләсез. Әйе, без гаилә. Бар алдыгызда, әйе. Бер гаилә булып. Шуңа күрә Ярыш булмый бүген. Ярыш булмасын Ярыш. инде. Ярар. Гомергә ярыш куясы булмый бит. Ярар. Яхшы, ярыш булмасын ди бүген. Нәрсә әзерлә алабыз бүген? Нәрсә әзерлибез? Соң монда безнең өчен иң якын булган, иң кадерле булган, безнең тамакларны туйдыра торган, әй, сагынып көтеп ала торган ерак юлларга барганнан соң бәрәңгебез, әлбәттә, ит. Э, шушылардан без инде ит белән бәрәңгене катыштырып ашарга ярамый дисәләр дә, диетологлар инде аларның икесе бергә бармый дисәләр дә, без аның бере бергә әлбәттә шул рагу ясарбыз. Бергә кушып. Әйе, бергә кушып. Э, һәм инде менә монда э, баклажан бар. Баклажан белән помидор, сыр белән минем духовкага җиңел генә шундый диета. Ике ризык булды. Һәм әлбәттә Менә монда безнең лаваш бар әле бүген. Лаваш. Әйе, лавашны э, шушылай э, кавказча э, без инде бөтен витаминнарны без бит менә шушы яшел яшеллекне әй урабызабыз. Берәрне генә өзеп кабабыз да аны ашамыйбыз. Ә менә бу лавашка төрелгән, төреп ясаганда ул витаминнар һәм сырны да, творогны да без бит сирәгрәк ашыйбыз, творогны да. Шуңа күрә менә шушы твороглар Ә, бергә катыштырып, ә, менә шулай тәкъдим ителгәндә, алар ә, ашала витамины да. Димәк, ниндидер бер аерым ризык аксымнары булачак да. лаваш белән, Аерым әйеме? ризык булачак, әйе. Кавказча инде. Салатка инде вакыт калса. Салатка, бәлкем, бул, ә, Булат Булат. нәрсә эшләтәбез соң? Булат. Бәлкем берәр эшне Булатка бүлеп бирербез менә. Өч эшне дә монда Салат? әнисе эшләде, Булат карап кына торды түгел бит инде. Әйе. Салат. Булат, Булат синнән салат. Миннән салат. Булат ясый салат. Булат салат ясый. Э, Монда нинди салат ясап була? Помидор, Нинди салат Помидор, ясыйсың? крабовый э, палочка, аннары Кәбестә саласыңмы? Пекинский кәбестә, майонез. Зеро, ә, алма да бар икән әле. Җиңел, җиңелчә. Ә, алма да болай гына ашалса. Майонезы бул. Майонезы була. Җиңел дип әйтеп булмый инде ул салатны, майонез булгач. Ярар. Аңлашылды. Ә бәрәңгене нишләтәсең? Бәрәңгене, бәрәңгене турыйм да хәзер э, табада матур иттереп кыздырасың. О. Менә, инде бәрәңге кыздыра белгәч, өйләнергә була. Я. Я, дуслар, инде без э, көрәшебезгә керешәбез дип әйтик. Э, рәхим итегез, пычаклар сезнең алда, такталар бар. Димәк, тапшыруыбызның генераль спонсоры Кукмара металл савыт-саба заводы ачык акционерлык җәмгыяте. Кукмара сәүдә маркасы вакыт белән сыналган савыт-саба. Германия технологиясе буенча үзебездә, Рәсәйдә җитештерелә. Һәм уңайлык өчен әлеге заманча шәп Савыт-сабаны сез интернет кибет аша да алырга мөмкинсез. Һәм алганда беләсезме, игътибар итегез, һәр табада, һәрбер кәчтрүлдә менә шундый Кукмара дигән фирменный логотип булырга тиеш. Шәп таба. Кулга тотып аласыгыз килсә инде, барасыз кибетләренә, Кукмарада бар аларның фирменный кибетләре һәм Казанда Рихард Зорге 11Б адресы буенча урнашкан Горький парк сәүдә үзәгенең беренче катында һәм Павлюхина урамы 114 адресы буенча урнашкан кибетләрдә. Киләсез бөтен төрле менә бу табаларны, кәчтрүлләрне һәм инде актив ял өчен дә төрле кирәк-яракларны алып китәсез дә рәхәтләнеп пешерәсез. Я, рәхмәт спонсорыбызга. Әйдәгез, эшкә Башлап җибәрик. Әйе, тапшырып башлыйк. Ярый. Нәрсәдән башлыйбыз? Менә бу мисны куйдык, төбен кабызсак. Юк, кабызабыз, кабызабыз. Әһә. Ансы була. Ансы гына авыр түгел. Я, Булат. Гадәттә инде өйдә э, кызлар булса, әниләре өйрәтә инде шулай бит, балаларны пешерергә. Әйе. Булатны кем өйрәтте? Әтисе өйрәтәме? Без- Менә малайларны әтисе өйрәтә диләр. Әйе, безнең әти дә оста пешерә, Аллага шөкер. Менә алар тотынган ризык бөтенесе тәмле була. Безнең кечкенәдән үк э, ни, әти э, Зөфәр, Булат та- Билал турында сүз бара, дуслар. Әйе, сез белән монда без. Кайсысын Без инде монда. мактарга бел- Әйе, без монда. Кайсын Хәзер мактарга төгәл. белмим бит, Булат. Мгм. Әйе, ул димәк, Булатны Әйе. Чыннан да әйткәндә, Булат өйрәтте. беренче беренче өйрәнгән Әйе, сөйләре менә. Әйе, иң беренче пешергән ризыгым ул әти өйрәткән ризык ул магазиннан тавыкны алып кереп, аджика белән, аннан соң май белән, я сливочный, я Мавыш мае белән сыйлыйсың да, ай, сыйласаң да була аны. Сыйласаң да була. Сыйласаң да була. Сыйласаң да була, сыйласаң да була. Ага. Бәрәңге чистартып, бәрәңгене урталайга бүлеп, зур шул зур противеньга салып, духовкага җибәрә, җибәрә идек. Шул вакытта мине өйрәтте. Шулай дип. Сез күз алдына китерегез, җәмәгать, беренче ризык. Нинди катлаулы ризык өйрәткән. Гадәттә баланы бит йөртәр. Бездә теге беренче ризыкны күкәй тәбәсе. Ә монда так, улым, син инде олы тормышка әзер шуңа күрә әйдә. Ит ашарга кирәк. Ну, молодец, Зөфәр абый. Булдыргансың. Менә шулай иттереп инде кич белән беренче беренче ризык белән бөтен гаиләне рәхәтләнеп, бөтенебез җыелып ашаттык. Тәмле булгач, ашаттык. Ашаттык. Тәмле булгач, мин дә шулай пешерә башладым яңадан. Әле, юк, килеп чыга, әти сине өйрәткән, син әниеңне өйрәткәнсең менә. Әле, әле әнисе дә шулай. Тукта әле, ул курица табака буламы? Ә инде шул инде. Шуны турыда сөйли бит. Аны безгә кунакка кайткач районга киленебездән күрдек без аны. Шуның кадәр тәмле итеп пешереп куйган инде. Курица табака, курица табака. Шуннан соң ничек иттереп, ой, аның бернинди авырлыгы юк дип шулай иттереп, Зөфәргә бик каты ошады да ул аның рецептны. Өйрәнеп калган да. Менә шушылай таратты. Үзе пешерергә куркып, улына әйткән. Улым, пешер әле. Килеп чыгар дип. Я, гомумән, әйдәгез, соңгы вакытта күчик инде яңалыкларга. Нинди яңалыклар белән килдегез? Ниләр башкардыгыз? Менә узган ел юбилейлар гөрләп узды, шаулап гөрләп. Менә бит әле китаплары, истәлеккә калган видеолары бар, концертлары, фотолары һәм гомумән менә тормыш ничек тә булса үзгәрде менә шул юбилейдан соң тагы да теге Зәйнәб Фәрхетдинова тагы да теге тынычлабрак калды. Әйе. Әйе, Сөйләгәндә салмаграк Хәзер сөйләшә ял итеп. башлады. Әйе, юбилейга әзерләнгәндә, әлбәттә, бик э, нык тырыштык, йөгердек дигәндәй. Грандиоз концерт булды. Әйе, Аллага шөкер, Аллага шөкер, рәхмәт, менә шулай матур итеп үткәрергә ярдәм иткән менә Булат, сезгә дә иң беренче рәттә рәхмәтемне әйтәсем килә, чөнки әйе, килгән, шулай бит, чакырган кунакларың килмәсә ди бит инде ашыңа, шуның кебек, э, э, әлбәттә, ул юбилейларны матур итеп уздырганнан соң бераз гына э, тынычлык халәтенә килдем, бераз ял итәм. Быел әле менә Зөфәр белән кечәнәк кенә дә сөйләшеп тордык. И әле ни, бу вакытта бит инде без шуның кадәрле нык әзерләнә башлаган юбилейларга тынгысыз төннәр башланган иде дип бер ел элек инде әйе бер ел элек шуңа күрә Аллага шөкер әле быел тыныч ди шуңа күрә рәхәт әйе әйе рәхәт менә әлегә ләкин шулай да бит инде бөтен концертларны туктатырга ярамый. Юк инде, юк, юк. Шул юбилей концерты белән сез аннан соң гастрольләр ачып киттегезме? Йөрдек, әйе, бардык Уфага да, Мәскәүгә дә бардык. Әйе, шулай зур шәһәрләрне искә алсак инде. Мин шулай рагуны ялгышрак турыйм бугай әле, итен. Онытканмын ничек турарга. Менә гастрольләрдән кайтып керми, оныткан инде хәзер ничек пешерергә. Мин тавык итенә күчтем. Балалар үзләре пешерәләр. Шулай хәзер Юк, ярар, Булат бит сезнең белән йөри түгелме гастрольләрдә, Булат? Әйе. Соңгы соңгы 5 ел булышып йөрим, әйе. Ярар, мин күз алдына китерәм. Әйе. Гаиләдә син генә түгел, әле бар Фуат исемле. Энекәшең. Әйе. Ярар, менә Фуат, әтисе чыгып китте, әнисе чыгып китте, абыйсы чыгып китте. Фуат кем белән кала иде? Кем аңа табака пешерә менә шулай иттереп әзерләп? Ә? Аңарга әзерләп, Үзе әзерләп. Ул яшь. Яшь. 11 класста укый, кызлары күп аның. Булышырга, булышырга кешеләр күп анда Казанда. Менә. Миңа шалтыратып. Зәйнәб апа, сез ул турыда белә дидегезме әле? Ә? Менә абыйсы белгән мәгълүматны белә Менә дидегезме? кайбер секретларны миңа әйтмиләр шул. Менә монда тапшырды, ярый әле тәмле көрәшкә килгән. Кызлар күп. Ага, без чыгып киткәнне көтә. Юк инде. Озаграк килеп кайтыгыз гастрольдә Әйе, дип. ансын. Менә шулай була. Балаларың Мөскәчтән яңадан. Белерсез. Сез кайчан чыгасыз? Кайчан Күпмегә китәсез сез китәсез? гастрольгә? Озакка китәсезме дип Шулай сорап бер- кына торалар. Бәләкәй чакта сез китмисездер бит гастрольгә торганны. Әйе, китмәгез дип аякка ябышалар Китмәгез, иде. әйе. Хәзер инде булды. Барыгыз, Бар, бар, бар. Озаграк йөрегез дип чыгарып җибәрәләр шулай. Ой. Я, Булат, син гастрольләрдә нишлисең? Син Ак Булат тәхәллүсе. Әйе, мин Син җырлыйсыңмы? Гастрольдә җырлыйм да, әйе, мин технический директор булып та йөрим гастрольләрдә. Бөтен проектор, тавыш, ут өчен мин ответственный. Әйе. Аллага Әгәр дә берәр нәрсә Берәр дөрес килеп нәрсә дөрес чыкмаса, килеп чыкмаса, ут дөрес янмаса, голова с Что плеч. синең менә бу колпакларың, башлыкларың, киемнәрең, да? Да. Шулаймы? Шулай. Шулай, Аллага шөкер. Ә, җырга килгәндә, син әлбәттә кайчан гына җырлый башладың? Ну, менә концертларда. Менә Мин беренче чыгышымны без бит Нинди сан бит, бик бәләкәй чакта, без бит юк. Team TV-ның үткәргән бәйрәмнәрендә инде балалы Да. Бал солянкаларда солянка. әйе башлады. Башладык. Нидә? Артист баласы, әйе, кая? Ә, чын чынлап менә үзең дә аңлап. Угу. Аңлап, соңгы өч ел Өч ел серьезно, серьезно итеп Җырлый җырлый башладың. башладым. Җырлар да үзем сүзләр дә, музыкасын да Итне әзерләп салам Үзең язасың. беләм. Ярар, ярар, аңлашылды без. Сүзләрен зарубежный җырлардан переводлаштырып Тәрҗемә. та тәрҗемә итеп әйт. Переводлаштырып та Безне үзем музыка да язып, шулай Тотаза син аңлавымча аласың бер чит ил Мәгънәсен, артисты. мәгънәсен бил, Мәсәлән, әйе, әйе, мәгънәсен, аңладым. әйе. Мәсәлән, Джеймс Блант алдың да. Джеймс Блант. Так, ага. You Beautiful дигән җырын алдың да, так, ого. Шу җыр тексты шәп, аның бар да, ну, интернетта бар, аның әлбәттә тәрҗемәләре. Русча тәрҗемәгә тәрҗемә ителгән, бәлки син инглиз телендә беләсеңдер, Камил. Искиткеч. Әйе, син һәм син син искиткеч, так, ничек әйтергә була аны? Син, мгм, син шәп, син молодец дип. Үзеңчә шулай. Булат. Үзең текст язасың, әйме? Юк, Булат, бәрәм, мраморный мясо каян таптың? Эй, Казанда бар безнең. Алла. Үзебезнең нокталар, үзебез үстерәбез. Искитмәле, карале, мондый күптән күргән юк иде. Махсус сезнең Бик тәмле өчен. булыр бу. Бу бик тәмле булырга тиеш инде, бигрәк тә сезнең куллардан. Әйе, арттырыйк хәзер. Әй, Булат, текст язасың көен. Көен, көен дә күбрәк, күбрәк, күбрәк әнидән көе буенча Киңәш сорыйсың. киңәш сорыйм. Әйе, әти дә булыша, пианинода анда берничә аккордны подбирать итеп. Ә болай син булыша. үзеңнең Ә болай музыка белемең? Белмим, ну, ел, Музыкалкага ел ярым, җырлама, ел ярым, ел ярым. Ел ярым музыкалка. Юк, студия, безнең, безнең студия башлыгында үзем менә, үзем кулыма ул студияне алдым. Элекке Аваз җыр студиясе дигән Әйе. студияне хәзер Акбулат продакшн, Акбулат Corporation Records, in Records. Limited in Юк, Акбулат Records дип атадык та, эшлибез инде шулай әз-әзләп, өйрәнеп тә, музыкасын да өйрәнеп тә, тыңлап та нинди чит тавышлары, нинди Нинди хәзер яңа актуаль, авазлар актуаль кертергә, нинди, әй, актуаль. шундый. Яңа музыка кертергә маташабыз, дип әйтәм. Агач белән. Так, Яхшырак агач белән, булачак. димме? Тоз Хорошо. салабызмы? Тозны Мин салабыз. аңладым, Булат монда зур эшләр башкара икән бит Аллага әле, шөкер, вазифалар Аллага бик шөкер. игәнсез, әйе. Бик нык ярдәм итә. Әйе, Булган. Булатны бераз мактап алырга кирәктер инде. Юк, Нәтиҗәгә. Сәгез яхшырак. мактауны яратмыйм мин. Ак Булатны. Әйе, шулай. Ну, әлбәттә, кешене инде теге таләп итеп кенә булмый. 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 Теләге булмаса. Әлбәттә, теләге булмаса. Шулай, шулай. Үзенең теләге булгач, әлбәттә инде ул инде ярдәм итәргә тырыша. Һәр яклап, һәр яклап. Шуңа күрә менә әле минем дә музыканы әйдә әле, әни, шуны яздырып карыйк әле дигән тәкъдиме дә бар. Алла бирсә, менә үземнең менә шушы алдагы берничә, берничә җырымны аның белән студиягә барып яздырып инде менә шул аның сведениесе дип әйтәбез менә. Аның белән Заманчалаштырып бераз. Әйе, ишетеп карыйс килә. Карарбыз, Алла бирсә. Менә мин инде ничә тапкыр игътибар иттем, яздырган вакытта менә ул миңа тәкъдим итте, әни, менә шулай эшләп карыйк әле, болай. икенче төрле звуклар ди мәсьәләсендә дә өстәп. Әйе, әйе. Әйе, шуның белән, әлбәттә, мин ул җырларда ниндидер яңалык ясарга, тагын да өстәргә була икән. Миңа калса бик кирәк. Әйе. Онытылмасын ул җырлар, менә 90 нчы елларда башкарылган. Шулай яңа обработка, яңа аранжировка белән әлбәттә чыгарга тырышабыз. Берәрне икене, берәрне икене. Яра замана Берәрне дигәч. икене генә. Әйе, ну, күп кенә. Тәмле булсын өчен генә. Матурларын гына. Инстаграм. Зәйнәб Фаргатдинова Инстаграмда. Зәйнәб Зуфар официал, кемнәр белми, official дигән иде. Аны Акбулат, Акбулат. аны кем алып бара? Була страницасы Билалов official. Язылыгыз, дуслар. Лайклар куегыз, комментарийлар Лайклар языгыз. куегыз. Әйе. Нишләптер Зөфәр абый белән фотографияләрегез аз мәсәлән. Аның үзенең страничкасы бар, шунда куя. Күргән Тукта, тукта, йо, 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 ничек, ничек алай була, тукта. Зәйнәб Зөфәр official монда, әйме? Ага. Монда бит Зәйнәб Фаргатдинова гына түгел, ә аныкы үзенеке аерым. Яңадан, әй, ой. Шулай булып Ачты, чыга. соңрак ачты ул, әйе. Ә нишләп монда Туктале. Зәйнәб кенә түгел алайса? Ничектер шулай калды инде. А, ярар. Концерттан да безнең а, ниләр бар. Ай, Зөфәр абый. Өзекләр бар, концерттан да Асын үзе алып язмалар барамы? бар. Әйе, Ярар, миңа куй язылмаган вакыт. әле язылырга кирәк. Һәм инде дуслар, онытмагыз язылырга Татмус ТВ телеканалы Инстаграмына. Әйе, безнең спонсорларыбыз Кукмара Official һәм башкалар һәм башкалар. Я дуслар, безнең кызыклы әңгәмәбез берничә минуттан дәвам итәчәк. Әлбәттә, дәвам итәчәк монда пешерү, кыздыру эшләре. Ә хәзергә Татмус ТВ телеканалында тәмле көрәшебездә тәмле реклама. Татмус ТВ телеканалында тәмле көрәш тапшыруы дәвам итә. Бездә кунакта Зәйнәб Фархетдинова һәм Акбулат. Ә нигә Акбулат соң үзе? Акбулат Нигә исемен Акбулат дип вообще ул аны Әгәр дә тарихка Нәрсә күз ул? салсаң, әти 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 уйлап тапты аны. Әй. Иң Ә, башта. син Иң башта тәхәллүсендә- Сиңа сиңа бүтән исем кирәк ди. Булат Билалов дип чыгара башласак, Кызык сине түгел. бер заманча кирәк ди. Әйтте дә, айда Акбулат дип чыгарабыз. Бер, бер гастрольдә Акбулат дип әйтте дә, шуннан китте инде ул. Мин моны ашаганым гына бар. Беренче тапкыр пешерәм. Ну, миңа Теориясен беләсез? Теориясен була, беләм, әйе. Как бы шулайрак. Монда нәрсә булырга тиеш соң? Мондамы? Әйе. Калдыр, теләсәң болай итеп кенә ашарга була баклажан. Аңа бер нәрсә кирәкми. Кызган табага кыздырып кына аласың да. Салабызмы соң? Әйе, салабыз, салабыз. Мәсәлән? Теге баклажанны турап тормыйм инде, да? Берәр берәр. Йо, җитә. Җитәр микән? Җитәр, җитәр. Бик матур булып тора. Безгә бит инде куап карарга гына монда. Әйе, әйе. Коллективны ашатырга дигән максат юк. Әгәр дә Ашасалар да. әйе, алып баручының тамагы тук булса, шул җитә. Зәйнәб апа. Әү. Булат кына музыкаль түгел бит, ә безнең Фуат та бик музыкаль. Юк. Хәзер хәзер Ул әйтә башламадымы соң әле? Мин кайчан чыгам инде сезнең белән гастрольләргә дип. кызыксынуы бетте хәзер аның. А, бетте, сүнде. Әйе, ну, Музыка ташладымы әллә? Музыканы ташламады, музыканы тыңлый, музыка белән шөгыльләнә. Өйдә, өйдә дә безнең бит инде. Мин студиядә эшләгәч, өйдә дә студия әз генә студиягә ошаган урын ясап куйдым үземә. Ага. Менә үзе кызыксынып, ничек бу, ничек тегеләй Әйе. микән, бу тавышны ничек чыгарырга микән дип, яңа cloud rap направлениесендә кызыксынып, миннән, ну, Сен- сен дигән советлар сорап, направление cloud rap. Әйе, Cloud rap язып Әйе, куйгыз, әйе. онытмас өчен. Cloud rap. Әйе, менә Утыралар. Мин әллә уйлаган идем, бөтенләй киткән. Шундый шундый битлар битлар язарга өйрәт дип килде дә, Хыялланып мин аларга йөри. күрсәттем, Ул да, ничек әйе. ничек язарга. Шул вакыты булганда А саксофонда уйныймы? Саксофонда? Юк инде, Коралларда музыкант түгел бит уйнамый ул. ул. Шулай Музыкальны бетермәде ул, баш тотынган яңадан. сэмплерда уйный. Ярар монысы булды, инде Акбулат дип бит әле. Бу Кулындагы диетический. кара әйберне күрдем дә. Күрми дә калган миннән, менә ясаткан да эшләткән дә Ничек- кайткан. Ничек сезнең карашыгыз шундый бергә? Ә? Мин һаман ияләшмәдем әле. Аның Юкмы? ише әйберне мин үзем кабул итмим. Шулай да инде. Ну, син өйгә кайткач бераз эләктеме соң? Соң иде инде. А, соң. Соң иде. Колагын борулар әз генә. Әйе. Соң булды аны. Ясатып кайткан инде ул аны. Нишләтәсең? Әгәр дә организмга зыяны булмаса, хәзер бит инде Юк, организмга зыяны түгел инде ансы. Әйе. Дип ышаныйк, ә? Имидж. Булат, юк, чынлап та ярар, хәзер бит Чынлап инде та яшьләр замана, ах, Булат, аһа, мин бит моны асык исем килмәгән иде. Монда Миңа бер роза чәчәге баклажан һәм Роза Микрофон. чәчәге, әйе, Микрофон. микрофон, микрофоннан роза чәчәгенә күчә. Менә, монда син иҗатыңны бүләк итәсең, халык сиңа чәчәкләрен, алкышларын бүләк итә дип шул шундый шундый Шундыйрак шундыйрак мәгънәсе знак. алынма. Бер, бер мәгънәсе шундый, икенче мәгънәсе рәхмәтемне әтиләрнең әни әнием белән әтиемнең һөнәренә рәхмәтемне әйтү. А, үзенчә. Менә, Үзенчә миндә Ярар. продолжениесе дип Ярар. күрсәтүем. Амин шулай булсын. Амин, шулай булсын. Монысы кечкенә. Мә улым, короче, алма. Эй, Сиңа. Эй, матур әйттең улым дигән. Син миңа баклажаныңа бир, пожалуйста. Эй. Бер Менә баклажан. шулай, элек-электән инде алыш-биреш булган ул базарларда. Берсе баклажан үстергән, берсе алма. Сезгә баклажан. Ярар, үстерү дигәннән бакчагыз бармы? Үстерәсез берәр нәрсә? Юк, җаныкаем, бакчам да юк, коттеджым да юк. Э, бик әйбәт икән, бик әйбәт икән. Авылда әниләрнең йорты бар, шунда кайтабыз да, рәхәтләнеп, ял итеп, сандугачлар сайраганын карап, ык буйларында сулар кереп, шунда ял итәбез. Ә инде анда кайтмаганда Төркиягә баргалыйбыз. Анысы сирәк, но шулай да инде Аллага шөкер, э, кеше кыланганны без дә кыланабыз. Мин шуны гына сорамакчы, еш кайтасызмы дип авылга. Юк. Ул сорауны инде сорауга сорау биргәнче җавабын да кайтардыгыз. Әнкәй дә юк, әткәй дә юк. Э, шуңа туган якларга, Азнакай. Туган якта йорт тора, туган йортыбыз тора. Э, абыем белән җиңгәм карыйлар, Аллага шөкер. Һәм инде э, менә Алла бирсә, кайтып китәбез бүген дигән ик, бүген җитешмибез инде. Менә кайтып китәбез. Э, нигә? Азнакайга әниләрнең кабе, әнинең әтинең каберен карап чистартып, әйе, шунда әзрәк кенә э, күреп, карап, чистартып, Алла бирсә, менә шунда Димәк, юл тотабыз. Анда ара өзелми. Юк, юк. Ара өзелми. Зөфәр абый ягына да кайтасыз. Зөфәр абыеңның әнисе исән, Аллага шөкер. Аңарга майның 20-сендә 90 яшь тула. Шуңарга без инде менә гаиләбез белән бөтенебез дә шуны аның бәйрәмен зурлап авылда шунда үткәрергә дип планнар корып, менә шунда кайтырбыз. Шундый планнарда яшисез әле. Шундый хәлләр. Бирсен Ходай, бирсен Ходай. Бу ризыкны инде салсак буламы, озатсак буламы? Юк әле, юк, юк, юк. Әле эше, эше бетмәдеме ни? Тагын берне өстеннән, ну, Баклажан салабызмы әллә? Баклажан? Син баклажан яратасыңмы? Мин бик яратам баклажан. Синең өчен турыйм тагда. Баклажан әйдәгез алайса, булсын әле. Минем өчен. Бу бит инде ни? Моны тура бетерергәдер бит инде барысын да. Әлбәттә инде. Ярыймы? Тура бетмәгәнен. Шулай да Зәйнәп Фәрхетдинова, инде менә әйтик, хәзер теге тамашачы үзгәрә дигәннән инде беркайчан әйтик, умс, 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 шундый җырлар башкармаячак. Умс. Ну, сорауга гына җавап. Бию, бию. Мин менә син әйттең бит, иске җырларыбызны нитергә кирәк дип, әйме? Аларны әлбәттә без ни яңартабыз инде, кирәк, сорыйлар. Ә яңа менә элеккеге аранжировка белән уже аларныкы түгел, үземнең дә колагым кабул итми, яңача ишетәсем килә. Мин дә биеп җырларга яратам бит сәхнәдә, хәрәкәтчән. Шуңа күрә менә шуны инде әлбәттә ни Шулай итәбез. Ярар, инде монда нәтиҗә ясап шуны гына әйтик. Яшь тамашачылар да, өлкән буын тамашачылар да сезнең концертларга йөрсен һәм сез концертлар куюдан туктамагыз, яме? Рәхмәт, Булат. Иҗат итәргә җитә, җырларга, җырларга әле рәхәтләнеп, җиң сызганып эшләргә. Амин, шулай булсын, шулай булсын. Я, моны сатсак буламы инде хәзер? Әйе, тоз сибәбез дә бергә. Ә, тоз да кирәк монда әле. Ай, сез күрәсезме, тырыша бит. Өлгерде уже бу бәрәңгесен турап. Монда Булат өлгерде инде хәзер. Үзе. Булат, син еш пешерәсеңме ул бәрәңгене кыздыргансың? Гомумән, сиңа кухняда еш утырырга туры киләме плитә артында? Була, була. Сез әниегезгә булышасызмы? Әни әти өйдә булмаганда үзеңә пешерергә, кечкенә безнең малайга пешерергә дә туры килә инде. Ярар. Гомумән, әти-әни дигәннән, инде әти-әниең җырчы икәнен син ничә яшьтә аңладың һәм ничә яшьтә син бераз гына инде борын күтәреп, балалар бакчасында яисә мәктәптә минем әти-әни Минем әти-әни җырчылар халык артистлары. Әйе. Менә син кем соң? Атказанган. Минем уенчык бу. Синең уенчыкмы бу? Минем уенчык хәзер. Все бетте. Менә шулай иттереп. Кайчан үзеңне туя башладың, Булат? Әй, әйт әле. Артист, артист, артист баласымы? Артист баласы икәнен сиздем, тойдым. Тойдым. Хәтерләмим дә инде. Бала чактан белә идем мин аны. Ну, бераз куллана димме, ничектер менә. Файдалана димме? Минем өчен норма иде ул. Ничек инде файдаланмаска? Ничек файдаланмаска инде? Ничек инде файдаланмаска? Абыйсы, менә монысы гына әле. Ага, булды. Духовкага. Ярар. Озатабыз. Бисмилла әйтеп. Ничә минутта? Так. 20 минут. 20 минут. Ярар, 20 минут. 20 минут булсын. Булат, ну әйт инде менә бер шундый очрак. Каян син килдең анда берәр нигә зур чират тора анда. Табибка килдеңме? Яисә салым инспекциясенәме? Чират сине. Так. Минем әти-әни. Мин киттем әле, яме? Дип. Мин арттырып әйтәм хәзер. Менә булдымы шундый чират? Булдымы шундый? Әй, әй. Бала бала чактан безнең район теге ничек әйтим? Ничек бар шулай? Безнең доктор бар иде, теге кем әле? Участковый. Участковый доктор. Бала чактан ул мине беләдер, таныйдыр иде. Алар икәү һәрвакыт эшләгәндә Булат дип елмаеп һәрвакыт каршы алалар иде мине. Авыртсам да, авыртмасам да, былай да теге мәктәптән дә әз генә увеличить увиливать итеп йөргәндә дә менә шуннан файда. Алдым мин. Шуннан мин Ә, мәктәпкә бармас өчен справка. Шул, шул, шул. Шулай матур иттереп елмаеп, шулай исәнмесез дип кереп сораганнарым да булды. Менә шул шулай гына. Ярар. Ә кызлар белән танышканда Харизма дигән. Харизма нәрсәне кулланыр? Харизма, ну, танышу, комплимент. Ә менә кызлар белән танышканда син әйтәдерме? Менә әни, җырчы бар. Юк. Беләсезме, юкмы? Мин үзем дә, мин үзем дә матур иттереп җырлыйм да, җырлап та бирә алам кызларга. Шуңа күрә харизма белән шуны дим. Ярар, ярар, ярар. Ну, ә белгәч, менә ярар, таныштың кыз белән, ә белде менә әти-әниң. Җырчы икәнен шуннан. Аларның реакциясе үзгәрә дими? Артист. Юк, ой, дигәч, артист. Ага. Менә шундый нейтраль реакция. Ну, артист инде диск кирәкме сиңа, билет кирәкме, әйт инде сразу дип әйтәм мин аларга, сорыйм. Сразу к теме, сразу, сразу к сути дип әйтәм. Ну, димәк, әле синең йөргән кызың юк. Аңлавымча. Бу турыда сөйләргә ярыймы? Ну, Менә хәзер. Кызлар белән, күп кызлар белән йөреп була бит ул. Циркка, кинога, паркка йөреп була. Син нәрсә, нәрсә, нәрсәне әйтәсең? Юк, ну, гомумән синең йөрәгең белән. Очрашып, Әйе, очрашып. Йөрәгем, Җитди минем, минем, мөнәсәбәтләр. минем йөрәгем, э, Менә иң, карап иң әйт. яраткан, иң яраткан кешеләремә. э, Әтиемә, иң әниемә? Әни белән әтиемә, һәм э, музыкага, музыкага. Ярар. Йөрәгем музыканыкы. Зәйнәп апа нәрсә сөйли, кара әле, ну, соң бит инде барыбер Син миңа бераз киләчәктә савыт бирсәң, ниндирәк кыз күрәсез аның янында? Ниндирәк килен? Ә, кызына киңәшләр Бер-бер бирәсеңме? хөрмәт. Ну, бер-бер Тукта, берәр төрле киңәш бирәсеңме? Ул әни кеше яшәргә тиеш. Улым, син бит инде барыбер олы җегет, менә үскәч, шундыйрак-шундыйрак кызлар сайла. Үзебезнең милләттән булсын, яисә менә бурак өлкәдән медицина, безнең, э, мәсәлән, анда табиблар юк, мәсәлән, бездә шулай дип, яисә тагын сөйләшү буламы, юкмы? Яисә алар әтисе белән күбрәк сөйләшәме? Сөйләшү күп була инде ул. Иң мөһиме, шулай да, беләсеңме, конкрет. Булат, колакларына керсен һәм алар кирәклене үзләренең күңелләрендә калдырсыннар. Сөйләшүсез булмый, Ну, әлбәттә, нинди киңәш? гаиләдә. Менә хәзер, менә киңәш. Улыгызга хәзер киңәш әйтсәгез. Улым, Сине хөрмәт иткән кеше булсын. Амин. Ул сине һәр яклап үзеңнең әйтәләр бит инде, с достатками, недостатками барыбер кабул. Ничек бар, шулай кабул итәбез сине. Әлбәттә, әйе, шулай. Дөрестер бит, Булат. Әйе, нинди алайса Булатның менә горурланып яклары бар. Эш сыйфаты менә, нинди эш сыйфатын билгеләп әйтер идек, ассызыклап. Минем улым ул әйткән сүзендә тора торган, мәсәлән, эш нинди, эш мөһим. Эш мөһим сүз. Мин хәзер теге недостатларын сорамыйм. Әйе, кирәк түгел, андан башка гына. Мин беләсеңме, Булат, Аллага шөкер мин. Әйе. Ярата, ул тугры һәм һәм нәрсә тагын аның эш кенә түгел, уңай яклар, яхшы яклар күбрәктер дә, бәлкем, әмма менә шушы. Бу булачак киленнәргә хәзер әйтәм. Шуңа күрә ул бит кешене чыгырыннан да чыгарга була. Кешене күтәрергә дә була. Иң мөһиме нинди аралашу була бит син бит. Зәйнәп апа, бик күп су саласыз. Ай-яй-яй-яй-яй. Ну, булачак киленнәргә таләп булар инде. Яратырга, хөрмәт итәргә, ничек бар кабул итәргә, ишеттегезме, кызлар? Булат, аралаша белергә кирәк бит һәр яклап, ике яктан да. Берең бер төрле сөйләп, икенче төрле сөйләп булмый. Әгәр дә бер икең дә бер уртак фикергә киләсең икән, шуны аңларлык кеше табасың икән, ике яклап та, димәк инде барысы да яхшы була. Менә дигән кайнана көтәсезме? Алла бирсә. Ой, ярар. Ну, әле, әле сөйләмиме соң, өйләнәм дип? Юкмы? Ә? Өйләнәм дип сөйләмиме соң? Өйләнәм дип. Юкмы? Ярар. Юк әле, юк, юк. Булат. Яхшы. Булат. Нәрсәләр салдың син? Салыйммы мин? Әйе, салса буладыр инде. Бу хәзер инде безнең ит пешкәндер. Пешеп бетмәгән, но менә бәрәңге пешүле. Мин тоз салганымны, салмаганын оныттым, Булат монда. Мин дә оныттым аны. Сөйләшә, сөйләшә. Юк та кебек. Шуны хәтле күп сөйләштек кебек, юк, капкара кирәк. Булат, син сарымсак салдыңмы? Салдым. Молодец, молодец. Специально, специально интернет, интернетка кереп, специально сезнең иң яраткан, иң яраткан рецептыгызны табып, специально сарымсак катыштырып, бәрәңге кыздырып. Мин иң яраткан рецепт сарымсаклы кыздырган бәрәңге. Сез дә салдыңмы бераз? Салдым, салдым. Ярар, ярар. Аңладым инде мин сезне. Аңладым әле монда өйләнү турында. Сүз дә булырга тиеш түгел. Әле иҗат, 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 тагын бер кат иҗат, гаилә. Бик дөрес аңлагансың син, Булат. Булат, менә шундый бик күңелле гаилә бездә кунакта бүген. Я, безнең инде бәрәңге дә кыза монда, рагу да тиздән әзер булачак, салат та бар. Менә без лавашны көтәбез. Зәйнәб апа, әйдәгез лавашка керешик әле. Яме? Әйдәгез. Зәйнәб апа, сез эшлисез, әйдәгез, миңа менә тормышыгызда, гомумән иҗатыгызда яңалыклар белән юбилей булды. Аллага шөкер. Матур клип төшергән идегез. Мин сине сөярмен. TMTV Production белән бергәлектә бик яратты. Мин сине сөярмен җыры. На клип. Әйе, Аллага шөкер. Я, шуның турында бер-ике сүз булса да бер-ике җөмлә. Без бик теләп тыңлар идек. Гомумән, төшерү идеясы, төшерү эшләре ничек җайлы булды команда? Бик җайлы булды, бик э, уңайлы булды. Мин анда шунысы гына э, үземә соңыннан сүктем. Э, ат өстенә атланып, шунда клипта төшүемә нишләп мин анда соңыннан гына э, акылыма ничек җыгылмадым икән, ничек мендем микән мин анда. А, клип төшерде, бетте, безгә. Кызу, кызу баштан дигәндә кызган чакта инде эшләнде. Менә шулай. Атта менмәскә. Әй, бик матур клип булды, бик матур э, җиңел генә эшләнелде. Әлбәттә, монда профессионаллар э, белән бу клипны э, без инде мин яраткан ни видео менә операторлар бик катлы шуның кадәрлек менә кырда йөргәчтен миңа бик ошады инде. Клипмейкер, ай, клипмейкер дип әйтә. Клипмейкер дисәк тә була, мейкаперлар. Мейкаперлар бик визажистлар. Ул бит чебен оясында, көйгәвен оясында шуның кадәрлек без аны бизәргә дә кирәк, генә эшләп алдык. Аллага шөкер, рәхмәт. Шуңа күрә хәзер менә бусын төерергә кирәк. Әз генә менә бу. Шуңа күрә клип төшерәсегез килсә, TMTV Production-га мөрәҗәгать итегез. Реклама. Дигән соңгы җөмләне әйтеп бетерә алмыйча калды. Менә, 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 менә. Зәйнәп Фәрхетдинова. Яхшы, яхшы. Әни. Без монда дуслар генә хәве Менә быел да нәрсә булды монда? Көзгә булса да. Менә гына сөйлигән менә монда. Монда эремчек бар, әйме, эремчек. Эремчек монда ике төрле сыр һәм инде кинза белән укроп. Әйе. Һәм көзгә. Әйе. Көзгә тагын берәр клип Алла бирса, менә чыгарып булса, без инде шуның белән киләсе елга тагын да халыкка бер матур гына ниләр белән, яңалык белән тагын да Алла бирса үзебезнең иҗатыбызны Миңа калса, халык хәзер Зөфәр абый белән сездән берәр клип көтәдер. Уртак менә икегез бергә шундый мәхәббәт уйнап анда. Мәхәббәт уйнап. А? Шундый, ә? Бу кирәк бит инде шундый, шундый. Халык ярата бит андый берне. Бергәләшеп. Шулай. Клип башында пран зарап башта талашып, аннан соң ахырдан кочаклашып үбешеп. Нәрсә инде син талашкан чаклар булмый дисеңме? Була. Бөтен кешеләр була инде. Әлбәттә, мин шулай халыкчан булсын өчен. Менә, менә сезгә идея, менә сценаристы бар. Мин дә форсаттан файдаланып әйтим әле. Әйт әле, әйдә Теге елы мин дә клип төшердем бит. Син! Мин үзең iPhone белән. Жоқ. Әйе. Акбулат, Акбулат продакшн базасындагы безнең клипмейкерлар, безнең минем үземнең команда клипмейкер, клипмейкер командасы бар. Әйе, әйе, теге сен плюшка дигән телефонга төшереп җибәрик тә аэропортка барып җиттек, аннан соң түбәләргә менеп беттек. Безнең Кыскасы, просмотрлар күпме? Ютубта семья шуны әйт. 50 мең җыйды ике атна эчендә. 50 мең? А, 60, 60 әйе. 60-ка үрелгән. 50 мең әйе, без тапшыру барышында инде 10 тагын карагыз. Котлыйбыз. 50-дән артты икенче атна азагына. Менә шулай. Яра, үзене кайчан да булса, дебют, дебют клибым иде. Үзе режиссурасы Дусмалай, Дусмалай безнең Идея үзеңне. Әй, продакшн, Upload продакшн базасындагы безнең белән кооперативта эшләгән малай. Безгә таба кирәк. Әллә ни сүзен. Менә монда утыра утыртырга. Менә алга ягынамы? Монда менә шунда. Булат, молодец, алга таба да эшләймен. Ну, TMTV Production белән эшләсәң. Тагы да яхшырак. Клипларың 50 меңгә түгел, 500 мең просмотр җыячак. Ким дигәндә. Без моны нишләтәбез хәзер? Монда хәзер әз генә кыздырабыз. Майсыз, май салмыйча. Май салабыз, май салабыз. Майсыз ничек була инде? Оливковый. Так. Менә шулай төбен. Зәйнәп апа, хәзер соңгы вакытта безнең бик популяр, беләсезме, мастер-класслар, онлайн, онлайн булмаган иде. Зәйнәп апа, сездә күпме тәҗрибә? Күпме белем? Сездә, сезнең гомумән укытучы белемегез дә инде шунда бит инде укытучы хор, дирижирование анда җырлау бит сез өйрәтә аласыз бит рәхәтләнеп хәзер яшьләрне. Үзегезнең менә андый студия, мәктәп ачу теләге неужели килгәне юк инде? Юк, бар инде ул андый уйлар. Мастер-класслар оештырып алырга шулай. Мастер-класслар беләсеңме, Замана Булат, агымына шунысы ияреп. бар. Нидән, концерттан соң кайберәүләр килеп киңәш сорап килгәндә, мин хәтта анда, менә минем җырлыйсым килә, җырлап кара. Җырла! Җырла, җырлатканым бар, җырлатам да шуннан соң, аның ниндирәк мөмкинлеге, ниндирәк башлангычка, ниндирәк ниләрне күздә күздә тотып эшләп торырга кирәклеген киңәш әйтеп киткәләгәнем бар. Ә андый хәлләрдә булгалый бар, булгалый концертларда. Менә. Ага, кызык әйбер булды бу. Менә күрдеңме? Менә Тик шушылай. мин үзем дә аңламыйча калдым. Бик матур төрде. Ну, әйе, моны төр түгәрәге дә бар инде лавашның. Менә мин аны дөресен генә әйткәндә менә шушылай иттереп куям да. Иттерәбез дә. Әйе. Кызган табага шунда куябыз. Әйе. Ике якка Ә, кыздыралар. Җәмәгатьләрдә миннән бер лайфхак, әгәр дә сезнең өегездә бар икән шундый гриль дигән әйбер, ә, пиң бастырып аласың ике ягыннан да. Во була. Я, алай булмаса, мәшәкать менә шулай табага Дөрес, салдым. дөрес. Алай да Яктан ярый. кыздырып аласың. Ну, бу бераз попроще инде безнең ни? Үзебезчә. Үзебезчәрәк. Андый грильләр юк, так. Мондый әйберләр белән бик еш э, Әү? э, үзегезнең гаиләгезнең сыйлыйсызмы? Сыйлыйм. Мин чөнки Бик өчпочмаклар таләпле. әзерләмим. Ага. Минем дөресен генә әйткәндә, хамырга, ну, ничек генә Бик хирыс түгел. Хирыс та аның беркайчан да мин Булдыра алам, аңа ләкин- игътибар итмәдем. Бик Ага. төче камырдан эшләдем һәрвакыт. Әче камырдан мин эшләмәдем. Шулай, шулай да өчпочмакны ашаганчы инде менә без менә шушы Мондый әйберләр. әйбергә күчтек, чөнки юка камыр, калориясе әз, әлбәттә, һәм сарыны кайнатмый. Шуңа күрә. Сарыны кайнатмый. Шулай Менә Сарыны нәрсә икән беләсеңме син? Син Ә, әле яшь белмәм. кеше, әйе. Сары дигән. Рәхмәт. Шуңа күрә белер белергә дә язмасын. Шуңа күрә менә шундый хәлләр булмасын өчен без менә аны Ике ягыннан шушылай кыздырып алабыз. Җәмәгать, Әй, безнең инде табадан бөтен кыздырып нәрсә дә әзер. Менә шулай итеп ике ягыннан хәзер кыздырып алабыз. Рецептын күрдегез, аңладыгыз, белдегез. Безнең рагу әзер. Бәрәңгесен карыйк. Безнең баклажан да пешеп чыкты, Зәйнәб апа, күрәсең? Әйе. Әзер. Булды. Әйдәгез без сезнең белән бергәләшеп хәзер менә бу тәмле ризыкларга дегустация ясаганчы, бергәләшеп тәмле реклама карыйк. Тәмле көрәшебездә. Я Булат, әнә теге чәнечкә вилканы бирсәң. Вилка. Синең нинди шедеврлар инде монда болай бик матур ясагансың үзе. Да. Кыланып карагансың инде. Ничек дип әйтим инде? Салатның исеме ничек? Холостецкий, холостецкий завтрак, обед, ужин. В любое время это будет вкусно. Тәмле булачак. Майонез белән ашасам ярыймы бераз гына? Пожалуйста. Майонез манып. Так. Нәрсәгә ашадың? Майонез Ашарлы. Ничек? Тәмлеме? Майонез белән искиткеч. Бу салатка, бу салатка салат катыштырылган. Нәрсәң? Помидор. Помидор, ага, үзең. Краб. Әйе. Нәрсә Яхшы бар тагын? алма. Булды майонез. Көнбагыш, көнбагыш мае да бар. Минимализм. Минимализм дигән. Булат кыздырган бәрәңге. Ну, салатның исеме? Обед, ужин. Бу легкий краб дигән салат. Җиңел. Әйе, җиңел. Җиңел краб яхшы. Һәм бәрәңге, бәрәңге бик уникаль рецепт буенча әзерләнде. Шулай ук Әйе. бәрәңге, Вип. сарымсак, май, тоз һәм бераз гына үлән. Әйе. Һәм Булат Бәйрәмов магиясе. Менә менә бәрәңге. Чеснока, соли, приправ. Авылда туган бала буларак, Диши. рәхмәт миңа калдырансың. Зур вилка каян икән? Юк, зур вилка Менә сиңа. карыйсы килә бит. Тәмләп Тамак. басып торасың ашап. Үзем дә кап куйм. Бу бит әле беренче тапкыр гомерендә пешергән ул әйтәдер ул. Мин шулай ук сөйләргә яратам. Моны эшлим, моны эшлим дип. Тора, мин шулай әзерли беләм микән? Әни, бар әле. Белиссимо. Белиссимо. Перфекто. Адаш. Молодец, булдыргансың. Сиңа рәхмәт. Өйләнергә була. Дигән нәтиҗә чыгарыйк әле. Я! Зәйнәб апа, Зәйнәб Фазлутдиновна. Кайсыннан башлыйбыз? Монда. Ага. Горячийдандыр инде. Кайнар Рагу. ризыклар. Безнең инде көндәлектә кулланыла торган рагу дип әйтәбез инде, бәрәңге белән ит белән бәрәңге. Ярар. Менә сиңа иң зур кашыкны болгатып җибәрәсең. Оп. Без монда нинди дә булса тәмләткечләр салдыгызмы? Салдыкмы, салдыгызмы? Монда бернинди артык нәрсә юк. Итенә мөмкин Аппарат помидор өчен. белән пешерергә, төсе үзгәрсен өчен әзрәк кенә инде. Кем нәрсә тели бит, өсти кишер өстәргә мөмкин төрлечә. Ә монда ит, бәрәңге. Минимализм. Минимализм. әйе. Минимализм шулпасы да бар. Пешмә. Кайнар. Кайнар, ләкин тәмле. Тәмле булган шул була. Менә бер нәрсәсе дә юк диярлек, әйме? Ләкин тәмле инде менә. Ә, мин сиздем, монда лаврушка бар. Бар. Тәме Лаврушка биргән тәмле. биргән мәзәк. Әйе. Менә. Шәп. Ярар, монысы бераз соңрак. Ох, кайсыннан башларга монда, нәрсәдән башларга? Кая минем чәнечке? Әйдә, менә моны Мин менә- кисеп куяш кара. Моны кисеп куябызмы? Привычный. Так. Әйе. Пычак. Пычак. Үзегез Моны- киссәгез. Моны бу дуслар кемнәр белми, монда безнең эремчек, берничә төрле сыр һәм яшел, бик күп яшел үлән. Әйе. Менә ите юк. Бу ризыкны вегетарианнар бик ярата. Дип уйлыйм инде мин. Вегетарианнар Ни өчен? Чөнки анда да ит юк. Юк инде вегетариан. Без үзебез дә бик рәхәтләнеп, бик теләп ашыйбыз аны. Әй, кисеп Миңа ашыйбыз җитә. мин матур. Әгәр дә. Дегустация ясарлык булса. Кисимме бусын? Ашыкма. Прочувствуй. Тәмен белеп. Ай, тәмле! Тамак ачкан димә инде. Булат карап тора, ашый алмыйм бер үзем генә. Чыныгай. Әнием бирергә кушты, алайса ябыгып китәр. Ашагыз, ашагыз. Тәмле. Шәпме? Ашагыз. Сүзем дә юк. Ике Булаттан рәхмәт. Ярый. Әбәт, Сәламәт әбәт. булыгыз. Сәламәт Миңа булыгыз. запас. Вилкаңа ерак җибәрмә, А, мин сиңа ерак. пычак бирәм. Бу баклажаннарны инде кискәләп, Шунда бик җайлы рецепт. Менә моның бөтен рецептларның нәрсәсе уникальлеге шунда. Болар бөтенесе дә бик җайлы һәм бик тигез, бик тиз әзерләнделәр. Турадың, куйдың, өстенә бер аттың, шалт, шалт. Беләсеңме, Булат, нәрсәдән тагын? Без бит юл кешеләре. Юлдан кайтып Ә. керәбез. Юлдан арып кына кайтып Өйдә түгел әле. ашыйсы килә. Кайткач өйдә ашарга да булырга тиеш. Шуңа күрә кайтканда бөтенесен кыстырып кайтып, барысын да тиз генә гаиләгә әзерләп бирү безнең төп максат инде. Әйе шул. Әйе. Бик тәмле булган бу. Бик Ярый тәмле тәмле менә. булсын. Гомумән менә минем бер үзенчәлегем бар. Сыр дигән бөтен ризыкны бик яратып ашыйм. Әйе, ул бөтен тәмнәрне үзенә берләштерә, связующий звено Туктап була. булмый. Аша гына. Туктатыгыз мине. Бу якка бигрәк тә. Искиткеч. Молодцы, әфәрин. Я. Нәтиҗә. Бүгенге тәмле көрәш нәтиҗәләре буенча җиңүче диеп табылды. Әлбәттә, без монда көрәш булмады инде. Зәйнәб ханым Фазлутдиновна, Зәйнәб Фархетдинова, сез молодец. Молодец, шундый балалар үстергәнсез әле, әйе. Бүлешәм үземнең Әлбәттә, җиңүемне. әлбәттә. Икегез дә җиңдегез бүген. Сез пешерәсез, пешергәнне ашаучылар бар. Шулай булып Әйе, торсын. иң Шулай мөһиме бит. шул. Амин. Иң мөһиме шул. Син дә молодец. Болай булса, болай барса, Син әле булышканга киләчәктә молодец. синнән катлаулырак, кызыклырак рецептлар көтеп калабыз, яме? Рәхмәт. Ә безнең тапшырубызның генераль спонсоры булган Кукмара металл савыт-саба заводы ачык акционерлык җәмгыятеннән истәлекле, бик кирәкле шәп бүләкләр икегезгә дә. Менә. Әлбәттә, без башлыйбыз гаилә учагын саклаучыдан, аш бүлмәсендә хуҗабикәдән. Рәхмәт. Зәйнәп апа, Зәйнәп ханым, менә бу сезгә пакеты да бар, менә шундый мәрмәр эслекле шәп таба. Зур рәхмәт. Инновацион өслек дип әйтик, аны җуу бик җайлы. Так что Зөфәр абый буламы, Булатмы, Фуатмы, өчесенә дә рәхәтләнеп җудыртсагыз була. Ярый. Курыкмыйча, эшләтегез аларны, сез кыздырып бирәсез, алар җуып бирәләр. Рәхмәт. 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 Ашларыгыз Булат. тәмле булсын. Әйе, инде әгәр дә син инде мин инде олы бала. Минем үземнеке бөтен нәрсә булырга тиеш дип әйтергә яратсам, әгәр дә шулай әйтергә теләсәң, синең үзеңнең личный шәхсән менә шундый табаң булачак. Бу табада бары тик син генә пешерәсең, бары тик син генә кыздырасың. Һәм син инде гаиләңне сыйлыйсың, яме? Зур рәхмәт. Сезгә рәхмәт. Икегезгә дә, безнең спонсорыбызга да табалар, Кукмара табалары алыгыз, дуслар. Сез дә рәхәтләнеп кулланыгыз. Я, безнең тапшыруыбыз ахырына якынлашты. Теләкләрегез булса, рәхим итегез. Я, Булат, әйдә, сиңа сүз бирик әле. Беренчесе, Тапшыруыбызга. дуслар, гаиләгезне саклагыз. Иң яратканыгызны саклагыз. Һәм яхшы музыка тыңлагыз. Әйбәт, яхшы музыка гына тыңлагыз. Әйбәт, яхшы музыка артыннан безгә килегез. Рәхмәт. Безгә килегез. Мин нәрсә әйтәсем килә, дөньялар тыныч булсын. Пешергән ашларыгызны утырып ашаганда күңелләрегез тыныч булып, ул сезнең тәнегезгә бары тик сихәт булып кына ятсын. Бәхетле булыгыз. Әйбәт сүзләр булды, искиткеч яхшы сүзләр. Әлбәттә, яхшы кешеләрдән. Бик зур рәхмәт чакыруны кабул итеп килгәнегез өчен. Без сезне күрергә һәр вакытта да шат. Матур-матур клиплар белән, җырлар белән, әле иҗатыгыз белән сөендереп торырга язсын яраткан тамашачыгызны. Кадерле телевизион тамашачылар, сезгә дә иң изге теләкләр, ашларыгыз тәмле булсын, тәмле яшик, тәмле ашыйк, тәмле көрәшне һәрдаим, һәр атна саен Татмуз ТВ телеканалында күзәтеп барыйк. Сау булыгыз! Пока-пока.